Сугышта катнашкан туганнарының, авылдашларының фоторәсемнәре белән үлемсез полк сафында мәктәп укучылары белән укытучылар узды. Әйтерсең, табигать та аларны күз яшьләре белән каршы алды. Бу көнне туктаусыз яңгыр яуды. Шулай да кулларында чәчәкләр булган авылдашларның саны арта торды. Яу кырында һәлак булган 68 сугышчының портреты, барысының да исемнәре язылган зур кызыл әлемдә. Балалар белән укытучыларның бердәм хезмәте. Бу Халиков Мухаммедгали Абдуллович. Biz özümüzün məktəbimizdə Stək Победы ясадıq. Hər bir veteranımızın biografiyasını yazdık. Lineykalarda hər birisinin biografiyasını söylədik. Biz veteranlar turunda күп беләбез инде хәзер. Күп сочинениялар яздык. Менә яңа гына линейкада үткәрдек, шигырьләр сөйләдек. Бүтәнесендә истә тотканнар, хәтта фронт кухнясы боткасыннан да авыз иттерделәр. Бу сугышта безнең авылдан күп кешеләр катнашты. Аларның арасында минем бабам Махмутов Мухаммедгали Мухаммадиевич. Менә бүген без бәйрәмдә солдат боткасы пешердек. Бик тәмле булды. Бу ботка сугыш вакытта да солдатларга көч биргән. Менә без дә шушы көчне biz de olayıq әле. Мәйданда авылдашлар бергә булды. Сугыш тыл ветераннары, сугыш һәм замана балалары. Иң элек сугыш кырларында һәлак булганнар рухына дуга кылынды, юбилей медальләре тапшырылды. Котлаулар, теләкләр, ветераннарга сәламәтлек, ә ветераннардан тыныч тормыш. Һәйкәл күмәк хезмәт җимеше, барысы да үз өлешен кертте. Авылдашлар да, ярдәм итәргә теләк белдергән оренбурлар да. Bütün сугышка киткән агайның да исемнәре гранитка язылган. Авылдан 136 кеше киткән, 136-сының да исеме монда язылып куелган. Предпринимательләр, авылдашлар күп көч куйдылар. Иң зур помощь, ярдәм булды безнең депутат законодательный собраниедан, үзебезнең областной Илдус Давлет Филдусият Карштан. Исемлектән күренгәнчә, гаиләләре белән кыр явында ятып калучылар да бар. Сугыштан соң үлүче ветераннарның балалары да әтиләренең, бабаларының портретлары белән килде. Мой отец Шагиахметов Гариф Шарипович. Он окончил школу младшего сержанта на Дальнем Востоке. Попал он в 74-й Тихоокеанский флот. И вот в 1947 году, в сентябре, он вернулся в родное село Дюсьметьево, но потом впоследствии его отсюда забрали в райком партии села Пономаревки, где он проработал уже много лет. Минем бабам Халиков Кавый Кадырович сугышта булган. Без аның белән бик горурланабыз. Ул 81 яшенә хәтлек яшәгән. Бүгенге көндә Дүсмәт авылында 4 сугыш ветераны гомер итә. Бәйрәмгә аларның икесе генә килә алган. 17 яшьлек Хафиз Халиков 1944 елда сугышка алына. Батырлыклары өчен бирелгән орден медальләргә һәр солдат өчен иң кадерлесе за отвагу өстәле. Шул Приморский крайдан мобилизовать иттеләр на территорию Манчжурии. 45 ел, август айлары. Участвовал штурм Мададзян. Манчжурияда сугыш беткәннән соң безне отправить иттеләр Германияга. Как-то Германияда войска уже азайган булган. Старший возрастларны барында кайтарганнар, пополнение юк. Без анда барып хезмәт иттек инде 51 елга кадәр. Шәйхетдин Файзуллинда 17 яшьлек егетләр белән бергә сугыш ахырында алынган. Туган авылы Дүсмәткә 1951 елда гына әйләнеп кайта. Минем өчен сугыш башланды 14 апрельдә 1945 елда. Киттек Ростов-на-Дону, Западная Украинага. Шул Западная Украинада бандитлар белән сугыш, бендеровецлар белән сугыштык. Там Жидой, первый номер пулеметчик. Бандеровецлар алар крайне случай безләрдә пленга итмәделәр. И безне дә безнең гәрдәләгә икән солдатлар алар аны издеваться итеп язалап үтерделәр. Концерт барышында да ветераннарга бүләкләр тапшырылды. Оренбург татарларының милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Руслан Забиров та ветераннарны котлады. Концерт программасы да сугыш башланган көн кызыл урак истә күренеше белән башланып китте.
Бөек Ватан сугышына бу җирлектән барлыгы 135 кеше китә. Бу көнне яу кырында һәлак булган 68 сугышчының исеме һәйкәлгә язылды. Узакламый һәйкәлнең тирә-ягында агачлар утыртылып, бу яшеллек утравына Җиңү паркы дигән исем дә биреләчәк. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар.